Рамил Хәмитов табылғанмы? Ул барыбер звонит итәрәе. Безнең шу төркеме иратның якыннары белән аралашты. Берәүләр җыештыра, икенчеләр пычрата, кар эрегәч чүпчар баш калкыта. Яңгыра җырым иркендә. Кама ветераннары арасында оештыра торган конкурсының финалы үтте. НТР каналы үз эшендә дәвам итә, сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда Гүлия Нигматуллина. Хәерле кич. Казанда шартлаткычлы машина тоткарлана. Интернет челтәрендә полиция хезмәткәрләренең ир егетне кулга алу күренешен төшергән фотосүрәтләр пайда була. Татарстанлылар куркуга бирелә. Республиканың гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белдерүенчә, борчылырга сәбәп юк. Әлеге рәсемнәр 2 атна элек төшерелә. 23 мартта укулар үткәрелгән була. Рамил Хәмитов исән-сау табылган һәм ул шәһәрдә югалган ират турында социаль челтәрдә төрле имеш-мимешләр барлыкка килде. Бу дөресме, юкмы икәнен безнең шу төркеме иратның туганнарыннан белеште. Юк, әгәр дә ул күренсә, городта булса, табылса, ул барыбер звонит итәр иде. Бер кемгә звонит итмәсә дә, ул кызы янына барыр иде. Ул кызын күрмичә бер минутта тора алмады. Ул постоянно шуның белән иде. Келик себергә ялар. Аның кызы дагын папочка, папочка гына дип йөри. Интернет челтәрендә шундый мәгълүмат калдыручыларның кем икәне дә билгесез. Шунысы да сәер тоела. Хәзер волонтерлар эзләүләр алып бармый. Рамилнең туганнары әйтүенчә, аны соңгы тапкыр күргән шаһит тә алар белән аралашмый. Менә 8 март көнне без 4 кыз инде, бер туганнар. Безнең әни бик каты шәрле, шуңа без бергә җыелдык, тәбир куяда бармыйча 8 март көнне шунда утырдык. Ул звонит итте. Әни, мин хәзер киләм, диде. Сез өйдәме, диде. Мин әйтәм, әйе, без өйдә, диде. Ул килде, чәчәкләр алып килгән иде. Поздравить итте безне 8 март белән. Хәзер Резидәгә барам, поздравить итәргә дип чыгып китте ул. Менә үк сәгать 9-лар тирәсендә. Аннары төнне миңа Резидә звонит итте, сообщение бирде. Әни, кем, Рамил синдә түгелме, дип. Мин әйтәм, ул сиңа, дип китте. Шуннан әзе югалды инде. Хәзер Рамилнең югалуына бер ай үтте. Аның туганнары һаман да ират табылыр дигән өмет белән яшиләр. Эзләү эшләрен инде Рамилнең гаиләсе үзләре башкара. Алар бөтен туганнарын һәм якын дусларын сораштырып, яңалыклар белешәләр. Әгәр дә сез Рамил Хәмитов турында берәр хәбәр бирсәгез, экрандагы номер аша яки безнең редакциягә шалтырата аласыз. Безнең номер шул 40-0770. Илнар Нурахмәтов, Регина Сулейманова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Кар күртләрен чүп иемнәре алыштырды. 1 апрельдә Татарстанда әйләнә тирә мөхитне чистарту һәм цикләндерү буенча санитар 2 айлык башланды. Кыш буе кар катламы астында яткан чүпчар язын бөтен күрке белән күзгә ташлана. Чүплекләр саны елдан-ел кими дип хисап тутылса да, экологларның эше беткәне юк. Ай башында гына шәһәр читендә 13 законсыз чүплек ачыклана. Әгәр дә сез күңелсез күренешкә тап булсагыз, 45-66-56 кайнар линиясына шалтырату сорала. Мәгълүматны халык контроленә дә калдырырга мөмкин. Түбән Кама Бөек Җиңүнең 72 еллыгын билгеләп үтәргә әзерләнә. Бүген шул уңайдан махсус комиссия утырышы үтте. Анда бәйрәм эшкәлекләре турында фикер алыштылар. Быел да шәһәрдәшләренә 9 май көнне төрле чаралар көтә. Парад, үлемсез полк, солдат быткасы, салют. Җиңү көненә шәһәрдә үзгәрәчәк дип белдерә комиссия әгъзалары. Узакламый Түбән Кама урамнарын, паркларын бизи башлаячаклар. Яңгыра җырым иркендә Түбән Кама ветераннары арасында оештырыла торган конкурсның финалы җитте. Быел әлеге чарада 300-гә якын кеше катнашырга теләк белдергән. Финалга 24 коллектив сайлап алына. Кемнәр алар? Алдагы материалда. Менә алар конкурсның финалына җитүчеләр. Толир тәңке ансамбле әлеге чарада елда уңышлыгына катнашып килә. Әйтергә кирәк, әлеге коллектив бер генә шәһәр күләм бәйрәмнән дә калганы юк. Безнең ансамбльдә 25 ләп кеше йөри. Иң өлкәненә 83 яш, иң кечесенә 60 яш. Атнага 2 мәртәбә репетицияга йөрибез. Бик теләп йөриләр. Әбиләр, бабайлар димәссең, аларга карап яшисе килә.
Яңғырай жырым иркендә конкурсы махсус ветеран хезмәткәрләр өчен оештырыла. Быел әлеге чарада 300-гә якын кеше катнашырга теләк белдергән. Финалга 24 коллектив сайлап алына. Хәер, күпләр өчен җиңү төп максат түгел, иң мөһиме җәмгыятькә кирәк булуыны сизү диялар. Фестивальдә мин беренче тапкыр гына катнашам. Быел беренче тапкыр мине чакырдылар. Мондый фестивальләр кирәк дип саныйм, чөнки олы кешеләр бер-берсе белән аралашырга, үзләренең талантларын, сәләтләрен кеше арасында чыгып күрсәтергә, матур итеп сәхнәдә үзләрен кеше итеп, җәмгыятькә кирәкле кешеләр итеп хис итсеннәр өчен бик әйбәт һәм бик уңышлы чара. Бүген шәһәребезнең ветеран хезмәткәрләре халык җырларын башкарып, тамашачыны баян курай моңнарына күмделәр. Җиңүчеләр өчен төрле номинациялар билгеләнә. Иң яхшы коллективларга бүләкләр һәм дипломнар тапшырыла. Ә хәзер без бәхетле, без шагырлы, без тукайлы халык мәңге дип аталган телевизион викторина билемнәре белән танышырга вакыт. Бүген сезнең игътибарыгызга 9-10 сорауларны тәкъдим итәбез. Ахсан Фатхатдинов, Разил Валиев, Зульфат Хаким, Түбән Кама шәһәренә дан өстәүчеләр, мәртәбәле Тукай премиясе лауреатлары. Бу исемлекне дәвам итәргә 2017 елда Тукай премиясенә тәкъдим ителүче бик лаеклы шәхеснең исеме билгеле булды. Сорау: 2017 елда Түбән Камадан кем Татарстан дәүләт премиясенә тәкъдим ителде? Ни өчен? Сорау: Татарстанның халык шагыйре Тукай бүләге иясе, ат казанган сәнгать эшлеклесе Разил Валиев Тукай феноменын нидән күрә? Викторина сорауларын Габдулла Тукай исемендәге Үзәк китапхана хезмәткәрләре әзерләде. Җавапларны 20 апрельгә кадәр методик бүлеккә язма яисә электрон вариантта тапшыру сорала. Уңышлар сезгә. Ә хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Пенза татарлары халык театры оештырырга ниятли. Әйтергә кирәк, Пенза өлкәсендә әлеге вакытка кадәр татар театрлары булмаган. Инде беренче куячак спектакльләрендә сойлаганнар. Пенза татарлары халык театры беренче булып Туфан Миңнуллинның Әлдермештән Әлмәндәр спектаклен сәхнәләштерәчәк. 7-8 һәм 20 апрельдә Камал театрының зур сәхнәсендә 111 сезонның төп премьерасы татар поэзиясы һәм драматургиясы классигы Илдар Юзеев пьесасы буенча «Ак калфагым төшердем кулдан» куелачак. Рязань өлкәсенең Касым шәһәрендә Малый Града Душа России Диләрә Батманованың фотографиялар выставкасы ачылды. Фотографияларда татар милли бәйрәмнәренең көнкүреше һәм гореф-гадәтләре чагылыш тапкан. Бүгенгә менә шулар. Мин Гөлия Нигматуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Кичләрегез хәерле үтсен. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 8 апрельдә Түбән Камада аяз көн көтелә. Көндез температура 7, төнлә 3 градуска кадәр җылы булачак. Атмосфера басымы төркемж баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 69%. Җил көньяктан секундына 6 метр тизлеккә кадәр.